Дашева. Она идет с нами по жизни вот уже многие десятилетия. Она наполнена необыкновенным оптимизмом и озарена солнцем. Среди сочинений композитора есть одно произведение, которое с легкой руки народного поэта Татарстана Рената Хариса получило название «Солнечный вальс». Құяшлы вальс. Нинди матур исем. Hem aның башкаручысы да матур жерші, матур тавышлы жерші. Башкара Россия Федерациясының hem Татарстанның халық артисткасы Салават Юлаев, Ғабдулла Тукай исеміндегі Салават Юлаева да болар, чөнки ул Башкортстанда да туып үскән, әйбет, һәм Башкортстан халкы, Башкортстан тамашачысы өчен дә байтак концертлар биргән җырчы. Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт профессоры, Казан дәүләт сәнгать консерваториясының профессоры. Каршы алыгыз, яраткан җырчыбыз Зилә Сөнәгатуллина. Татарстанның халық артисткасы Зилә Сөнәгатуллина. Зор рәхмәт. Зор рәхмәт.